Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлилләһ, вассалату вассаламу аля расулилләһ. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Аллаһ Тәгаләнең сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәте булсын барыгызга да. Дәресебезне дәвам итәбез. Бүген инде иншааллаһ 34 хадис. 34 нче хадискә җиттек сезнең белән. Тегеләрен узганнарын оныта бармыйсызмы соң? Онытыла бармыймы? Искә төшереп торырга кирәк инде, җәмәгать, гел узганнарны искә төшереп торырга һәм җае туры килгән вакытта тормышыбызда гел искә төшереп, һәм шуның белән гамәл кылырга тырышырга кирәк инде. Искә төшереп, гамәл кылып яшәргә тырышырга кирәк. Бүген җәмәгать 34 нче хадис. Бу хадиснең исеме, хадиснең темасы начар эшне туктату. Начар эшне күрсәң, туктату яки ишетсәң, яки белсәң. Белсәң, ишетсәң, күрсәң дип аңларга кирәк моны, җәмәгать. Хәдистә күрсә дип әйтелсә дә. Чөнки хәдисне шәрх кылучылар аңлата. Хәдисне шәрх кылучылар аңлата. Монда күрү турында гына сүз бармый дип. Мән раә дип килсә дә, кем дә кем күрсә начар эшне, ярамаган эшне, харам булган эшне күрсә, ул аны дигән кулы белән туктатсын ди. Кулы белән туктатсын. Булдыра алмаса, кулы белән туктатырга булдыра алмаса, көченнән килмәсә. Күп кешенең көченнән килми бит инде ул. Кулы белән туктатсын ди. Әгәр дә булдыра алмаса ди, калебе белән ди. Калеб белән инде туктатып булмый. Калеб белән нишлисең? Каршы буласың. Әйе. Ризасызлык. Әйе, ризасызлык белгертәсең калебең белән. Вә зәликә адгафул иман. Бусы иң зәгыйф иман дигән, самый слабый, слабая вера ди. Иң зәгыйф иман. Әгәр дә иң зәгыйф иманлы кешене беләсегез килсә, начарлыкны күрсә, ул кеше дәшми. Теле белән әйтүдән дә курка. Мәсәлән, аракы эчеп утыралар, берәр мәҗлестә дәшми. Аракы сатып алганын күрә, дәшми. Тәмәке тартканын күрә, дәшми. Берәр мөселман кеше сул кулы белән ашый, әйтми, аңлатмый. Берәрсе риба белән шөгыльләнә, риба белән кредит кредитка нәрсәдер ала, аңарга дәшми. Гомумән, алар күп элгәре дә булган. Начар әйберләр белән шөгыльләнә торган кешеләр. Ул хәзерге вакытта бигрәк тә күп. Һәр һәрбер мөмин мөселман җәмәгать бу эш белән шөгыльләнергә тиешләр. Начарлыктан тыю белән. Начарлыктан тыю. Ләкин монда бер әйбер бар, начарлыктан тыю ул хикмәт белән булырга тиеш. Хикмәт, ягъни мудрость. Теге акырып, бакырып, ямьсез сүзләр белән син динсез, син кәфер дип әйтеп, әгәр дә дәгъват кылсаң, бу вакытта син киресенчә нәрсә биздерәсең генә. Э, хәтта Муса галәйһиссәламне, карагыз, җәмәгать, Аллаһ Тәгалә үзенең дошманы янына Муса пәйгамбәрне җибәргән. Муса пәйгамбәргә Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Фиргаун янына баргач ди, Факула ләһу, Харун белән икесен, икесен әйтә. Факула ләһу ди. Ул Фиргаунга барыгыз да әйтегез ди. Факула ләһу каулән, каулән, ләййинән, ләййинән, йомшак, Йомшак сүзләр әйтегез, йомшак сүзләр белән дәгъват кылыгыз. Йомшак сүзләр белән дәгъват кылыгыз. Әгәр дә, мәсәлән, бер кеше тәргә табынса, иконага табынса, сүгәргә ярыймы? Аларны сүгәргә кушмаган. Сүгәргә кушмаган. Ләкин вәҗәдилһум билләти һия әхсән. Иң яхшы юл белән ди, аларга ди дәлилләр белән матур иттереп аңлат. Сез тәрегә табынучы мошрикләр, сезгә мәңгелек җәһәннәм дип әйтеп, әгәр әйтсәң, алар димәк, нәрсә эшлиләр инде? Сине тыңламыйлар да аннары соң. Шулай бит инде. Без әле җәмәгать аларга хәтле ул яһүдләргә, христианнарга һәм атеистларга әле барып җиткенчегә хәтле әле үз арабызда төзәтү белән шөгыльләнергә тиешлебез. Үз арабызда. Моңа бер мисал, әгәр дә син син үзең яки гаиләңдә кешеләр чирлиләр икән, бүтән кешегә чапмыйсың бит инде дәваларга. Шулай бит инде. Үзеңнең гаиләңдәге кешеләрне дәваларга кирәк. Менә бу җәмәгать тыю ул нәрсә? Шуны аңларга кирәк. Бу бик мөһим булган хадис. Әгәр дә ислам өммәтендә җәмгыятендә дип әйтик, өммәтендә начарлыктан тыю, изгелеккә өндәү туктаса, бу вакытта нәрсә ди пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм? Аллаһ Тәгалә җәзасын җибәрә ди. Әгәр дә тукталса бер урында начарлыкка начарлыктан тыймый башласалар, изгелеккә өндәми башласалар, бу вакытта Аллаһ Тәгалә алардан аерыла һәм газап җибәрә. Ягъни бу начарлыктан тыю бер профилактика һәм лечение кебек бара. Аңлашылдымы? Әгәр дә бу булмаса, кеше җәм, кешенең э, без яши торган җәмгыять авырый һәм авырап халәк булачак, үләчәк. Шуңа күрә Мөселман кеше әгәр дә берәр начарлыкны күрсә, ишетсә яки белсә, ул беренче чиратта кулы белән туктатырга тиеш. Бу хәдис җәмәгать ган Әби Сәгыйд әл-Худри радияллаһу анһу сәхабәдән, бер сәхабәдән килә, Әбу Сәгыйд әл-Худри дигән сәхабә, Әбу Сәгыйд әл-Худри радияллаһу анһу ул әйтә, калә Сәми'ту Расулаллаһи саллаллаһу галәйһи вә сәлләмә якул. Аллаһ илчесеннән, ди, ишеттем, ди. Аллаһ илчесеннән ишеттем. Мән ра'a минкум мункаран фәлйугаййирһу биядиһи. Әгәр дә сезнең арагыздан берәрегез начар эшне күрсә, эш дигәч, нәрсә булса, нинди дә булса бер эш кенә түгел, сүз дә булырга мөмкин. Сүз. Нинди дә булса эш күрсә ди, яки белсә, аны язгансыздыр инде, әйме? Күрсә генә түгел, күз, күзең белән күрдең генә түгел, ишетсәң дә, ишетсәң дә һәм белсәң дә, дип аңларга кирәк. Ул аны кулы белән үзгәртсен ди, кулы белән үзгәртсен. Бу җәмәгать галимнәр әйтүенчә, бу бүлеге, бу бүлек, әйме, бусы карый әмирләргә, әмир, патшаларга. Чөнки аларның кулларында көч бар, алар туктата алалар куллары белән. Ләкин без кайбер әйберләрне без күрсәк тә кулыбыз белән туктата алмыйбыз. Кулыбыз белән әгәр дә үзгәртергә теләсәк, без киресенчә үзебезгә зыян итәргә мөмкинбез. Шулай бит инде. Үзебезгә зыян китерергә мөмкинбез, киресенчә. Шуңа күрә, әгәр дә кеше бу әйберне кулың белән үзгәрт, үзгәртү аркасында зыян күбрәк булганлыгын белсәң, синең анарга тотынмавың, бусы үзе яхшылык саналачак әле тагын. Бусы әле тагын яхшылык саналачак. Шуннан соң нәрсә? Димәк, э, кулында көче булган кеше үзгәртергә тиеш. Кемнәргә кагыла? Әмирләргә, министрларга, хәтта депутатларга, алар үзгәртә алалар әйме? Үзгәртә алалар, шундый тәкъдим кертәләр дә, аңлаталар да һәм үзгәртә алалар. Мәсәлән, әйдәгез, э, голосовать итеп, референдум уздырып, мәсәлән, туктатыйк э, аракы сатуны, мәсәлән. Әй бит, үзгәртергә мөмкин. Мөселман әгәр депутатлары булса, аларны үзгәртә ала. Э, әтисе баласын күреп, баласын үзгәртә ала. Әлбәттә инде кечкенәрәк вакытта. Шулай бит. Телеграм баганасы хәтле булгач түгел. Телеграм баганасы булгач, инде аннарсын монда бик бу инде бик зур проблема була аннары. Соңга калган буласың бик. Ире хатынын әгәр дә мәсәлән бер хатын чыгып китте икән, яулыгын бәйләгән, озын күлмәк кигән, ирнең буяган үзе. Буламы шулай юкмы? Ирнең буяган, кашларын, керфекләрен буяган, иннекләрен яккан. Ире аны кире борырга тиеш. Туктатырга тиеш. Ире янында ул хәләл, хәтта хуплана торган, приветствуется, урыс әйтмешли. Ләкин урамга чыккан вакытта ул була, хәдистә әйтелгәнчә, мункар, мункар булган гамәл. Мункар. Ягъни порицается, порицаемый әйбер. Аңлашыламы? Хупланмый торган әйбер, хупланмый гына түгел, бу тыелган әйбер. Һәм ире аны туктатырга тиеш, хатыны. Стоп! Дип әйтергә тиеш. Кругом, назад. Яки чалбар кигән булса, Тыңласа. Ул аны тыңлатырга тиеш инде. Әлбәттә, дөрес әйтәсез, тыңласа дип тә, хәтта хәзер хатыннар ирләрен өстенә баш булып утыралар. Хәтта ирләре өстеннән командовать итәләр. Бусы инде нәрсә? Бусы безнең җәмгыятьтәге чир. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә дип әйткән? Ла юфлиху каумун валлу амрахум имраатан ди. Бер э, халык ди котылмас, уңышка ирешмәс ди, әгәр дә эшләрен ди хатыннарга тапшырсалар дигән. Эшләрен хатыннарга тапшырсалар, ул халык ди, ул өммәт бетте. Уңышка ирешмәячәк. Ягъни бәхетле булмаячак ди. Шуңа күрә җәмәгать менә бу кем өстенрәк, кемнең көче бар, кем булдыра ала, кулы белән үзгәртергә тиеш. Әгәр юк икән, әгәр дә хәзер ул аның көченнән килми, хәтта хатыныңа да әйтә алмаска мөмкинсең. Төрле хәлләр була бит. Мәсәлән, икесе дә динсезлек вакытында, мәсәлән, кушылыштылар, әйме? Никах белән яшиләр, матур гына, мөселман дип яшиләр үзләрен. Ир кеше намазга басты. Тулысынча дин тота, ләкин хатыны дин тотмый. Намаз укымый. Ул аны үзгәртергә тиеш бит инде. Үзгәртергә тиеш. Ләкин бу очракта хәзер әле тиеш дип кенә түгел, монда йомшаклык та булырга мөмкин. Э, йомшаклык та булырга тиешле. Хикмәт булырга тиешле. Урамга чыгып китә теләсә ничек. Ул аңлатырга тиеш. Ләкин инде ул шушы вәгазьләрне, шушы нәсихәтләрне тыңламаса, мәңге мин сиңа буйсыначагым юк, тыңлаячагым юк, азапланма да, сөйләмә дә, э, тырышма да, Минем болай киенәчәгем дә юк, намазга басачым да, басачым, басасым да юк, дип әйтсә, ул вакытта инде җәмәгать билгеле. Алар бергә торырга тиеш тә түгел, тора да алмыйлар. Аңлашыламы? Алар инде җәмәгать бергә тора алмыйлар. Шуңа күрә бу әйберләрдә ул, әлбәттә, бер төрле генә дә караш түгел. Анда инде үзе әйтеп бирә инде менә шушы э, дингә өндәгән вакытта үзеннән үзе аңлашыла. Кайбер ситуацияләр үзеннән үзе аңлашыла торган була. Әгәр булдыра алмаса ди, Теле белән туктатсын, ди пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Фә ин ләм ястатигъ фә би лисанихи. Булдыра алмаса, кулы белән үзгәртергә булдыра алмаса, теле белән. Тел инде ул җәмәгать, ул нәсихәт, нәсихәт, киңәш, матур вәгазь. Кулы белән үзгәртә алмаса, алмады, теле белән булдыра алмады. Хәзер синең сүзеңә, синең нәсихәтеңә колак салмый балаң да, хатының да. Үсеп җиткәннәр, балаларың үсеп җиткән. Хатының да тыңламый. Бу вакытта нәрсә кала инде? Хатының гына түгел, башкалар да, башкалар бөтенләй бүтән туганнарың монда, бүтән күршеләреңме? Фә ин ләм ястатигъ фә би кальбихи. Әгәр дә ди, теле белән дә булдыра алмаса, теле белән дә сүз әйтергә курка торган булса, ул вакытта ди, калебе белән ди, риза булмасын ди. Күңеле белән риза булмасын, каршы булсын ди. Вә залика адгафул иман. Бу ди иманның иң зәгыйфе. Иң зәгыйф иман. Адгафул иман. Димәк, әгәр дә кеше күңеле белән риза булмый, ләкин теле белән әйтергә курка. Әйтсәм, үземне сүгәрләр, аннан соң дус күрми башларлар, миннән читләшерләр яки эшемнән дә куарлар, чакырмаслар да, дәшмәсләр дә, сөйләшмәсләр дә дибеме. Ләкин күңеле белән риза, риза түгел. Бу Кешенең иманы иң зәгыйфь. Иң зәгыйфь иман. Бу хадисне имам Муслим риваять кыла. Икенче хадис бар тагын. Икенче хадиснең ахырында әгәр дә кеше ди кулы белән үзгәртә алмаса, теле белән үзгәртә алмаса, калебе белән риза булмаса, ул вакытта иң зәгыйфь иман бит инде. Әгәр дә, ди, кеше калебе белән ризалык күрсәтсә, исе китмәсә, начарлыкка. Менә, ди, бу вакытта, ди, бу кешенең, ди, иманы, ди, горчица орлыгы хәтле дә түгел, ди. Әйе, юк була. Димәк, әгәр дә бер кеше начарлыкны күрә, ярамаган эшне эшләгәнлекләрен күрә, белә, аңлый, ишетә һәм шунарга исе китми, калебе белән дә каршы түгел, каршы түгел, каршылык күрсәтми, борчылмый алар өчен, бу кешедә горчица орлыгы хәтле дә иман юк, ди. Бусы нәрсә дигән сүз инде, җәмәгать? Бусы көферлек. Бусы көферлек. Иман юк дигәч бит инде, Алла сакласын. Иман юк ди. Шуңа күрә без мөмин мөселманнар бөтен көчебезне куярга тиешлебез үзгәртергә, үзгәртергә, уңай якка үзгәртергә. Нәрсәне кулланабыз? Үзебезнең телебезне кулланабыз. Матур гына иттереп, ләкин сүкмичә, хикмәт белән матур гына аңлатырга. Ә инде аңлатканнан соң аңламасалар нәрсә? Синең өстеңнән төшкән була. Муса пәйгамбәр вакытында Аллаһ Тәгалә әйтә. Муса галәйһиссәлам Начарлыктан тыя, аларга әйтә, Шимбә көнне балык тотмагыз, әй бит. Начарлыктан тыя, шимбә көнне балык тотмагыз, ди. Аллаһ Тәгалә тыйган шимбә көнне балык тотарга. Муса галәйһиссәлам һәм аның иярченнәре вәгазь сөйләп нәсихәт кылалар. Һәм Муса пәйгамбәргә әйтәләр, син ник аларга сөйлисең, аңлатасың, алар барыбер аңламыйлар бит, дип әйткәч, Муса галәйһиссәлам нәрсә дип әйтә? Аллаһ Тәгалә каршысында ди, өстемнән өстемнән төшерү өчен ди. Әгәр дә хәзер син өстеңнән төшерәсең икән, ул вакытта сиңа гөнаһ булмый. Әгәр син дәшмичә карап торасың икән, сиңа гөнаһ була. Һәм тагын икенче сәбәбе дә бар, вәләгалләһум ярҗигун, бәлки алар тәүбәгә дә килергә мөмкиннәр ди. Синең вәгазең белән, аңлатуың белән бәлки тәүбәгә дә килергә мөмкиннәр ди. Һич югы тәүбәгә килмәсәләр, төзәлмәсәләр, синең өстеңнән төшә. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә. Әл-Әгъраф сүрәсенең 165 нче аятендә әйтә. Әгъраф сүрәсе 165 нче аят. Начарлыктан тыйган кешеләр хакында. Аларга нәрсә бирә Аллаһ Тәгалә? Нәрсә бирә? Фәләммә нәсу мә зуккиру бихи. Әгәр дә нинди дә булса халыкка ди, аңлатылса, начарлыктан тыел, тыелсалар ди, тыйсалар ди аларны ди, шушы начарлыктан тыйган кешеләрне ди, без ди, коткарырбыз ди, һәм тыелмаган кешеләрне ди, кинәт кенә ди, газап белән ди, алырбыз ди, тотарбыз ди. Бимә кәну яфсукун, бозыклык кылганнары өчен ди, шушы бозыклык кыла торганнарны газаплыйбыз ди, ә аларны ди, начарлыктан тыя торган кешеләрне коткарырбыз ди. Димәк, начарлыктан тыя торган кешеләр алар котылачаклар. Начарлыктан тыя торган кешеләр котылачаклар. Бу аятның башы ничек башлана? Шушы вәгазьләрне ди, әгәр дә ишеткәннән соң ди, онытсалар, теге кешеләр онытсалар. Онытсалар дигән сүз, исләре китмәсә, игътибар итәргә игътибар итәргә теләмиләр, вәгазьләнергә теләмиләр, киреләнәләр, үзләренең эшләре белән һаман шөгыльләнәләр. Боларны ди мин ди бераздан ди газаплыйм ди. Ә тыйган кешеләрне коткарам ди. Һәм менә шуның өчен Аллаһ юлына өндәү, начарлыктан тыю бу ислам динендәге иң мөһим әйбер, кирәкле әйбер. Бу шушы өммәтне дәвалау чарасы. Дәвалау. Әгәр шушы дәва бетсә, дару бетсә, бу өммәт халәк булачак аннан соң. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, хадис килә Тирмизи риваятендә, хәсән булган хадис, Хузәйфә ибнул Йәмәннән. Хузәйфә ибнул Йәмән дигән сәхабәдән килә, радияллаһу анһу. Аллаһ илчесе әйткән, Үземнең, ди, җанымны, ди, тотып торучы Аллаһ белән ант итеп әйтәм, ди. Җанымны тотучы Аллаһ белән ант итеп әйтәм, ди. Сез, һичшиксез, ди, изгелеккә өндәргә тиешлесез һәм начарлыктан тыярга тиешлесез, ди. Яки Аллаһ Тәгалә сезгә, ди, газап җибәрәчәк, әгәр дә туктасагыз, начарлыктан тыюдан туктасагыз, газап җибәрәчәк, аннары ның, аннары соң сезнең, ди, кылган догаларыгыз да кабул булмас, ди. Начарлыктан тыю тукталса, кешенең догалары кабул булмый башлый. Сәбәбе, догаларның кабул булмау сәбәбе начарлыктан тыймавың аркасында килеп чыга. Аңлашылдымы? Әгәр бер кеше туктый икән, исе китми, һәр кешенең үзенең башы үзендә, Үзләре белерләр әле, Аллаһы Тәгалә салмаса, беркем дә сала алмый. Ансы дөрес инде, Аллаһы Тәгалә салмаса, беркем дә салмый. Ләкин бит сиңа Аллаһы Тәгалә әмер иткән тырышырга, үзгәртергә. Телеңне жәлләмәскә. Менә бу җәмәгать җиһад дигән сүз. Без тел белән җиһад кылырга тиеш. Аллаһ Тәгалә шундый кешеләрне китерермен ди. Сезнең урыныгызга, ди. Алар, ди, шелтәли торган кешенең, ди, шелтәве, шелтәләвеннән курыкмый торган булырлар, ди. Мине ярата торган булырлар, ди, һәм мин аларны ярата торган булырмын, ди. Әгәр дә, ди, сез, ди, шушы дин, динегезгә, ди, өндәми башласагыз, начарлыктан тыймый башласагыз, икенче халыкны китерермен, ди. Вә лә яхафуна ләүмәтә ләим. Ул кешеләр, ди, мин китергән яңа кешеләр, кешеләрдән, ди, курыкмый торган булырлар, ди. Миннән курка торган булырлар, ди. Шулай дип әйтәләр бит. Әгәр дә хәзер әйтсәм, бит яратмыйлар бит, дип. Димәк, әгәр дә син шушылай әйтәсең икән, әйтсәм яратмыйлар бит алар дип. Син, димәк, Аллаһ Тәгаләдән курыкмыйсың. Аллаһ Тәгалә сиңа ачуланмасын. Кешеләрнең ачулануы бернәрсә түгел. Менә бу җәмәгать җиһад дип атала. Ә Аллаһ Тәгалә әйтә, алар ди, яңа килгән халык ди, миннән генә курка торган булырлар ди. Кешеләрдән курка торган булмаслар ди. Менә җәмәгать э, телевизордан ишеткәч тә, телевизордан ишеткәч яки интернеттан ишеткәч, шулай ук комментарий бирергә кирәк башкаларга. Телевизордан бик күп кеше карый бит инде. Телевизордан ишеткәннәрне, э, интернеттан килгәннәрне күп кеше карый. Һәм ул халык арасында тарала. Һәм без аларның э, шулай ук начар булганнарын инкяр итәргә һәм тыярга тиешлебез. Аларны тыңламагыз. Мәсәлән, хат килә, моны җибәр 10 кешегә. Менә бер солтан төш күргән, төшендә пигамбәр кергән, пигамбәр әйткән, менә шушыны, э, шуны яз да, шушыны тарат 10 кешегә, 20 кешегә. Шуны таратмасагыз, чирләячәксез, бәла-каза киләчәк, дигән. Ягъни боларны без туктатырга тиешлебез. Боларны эшләмәскә, болар ярамый дип әйтергә тиешлебез. Шулай бит, җәмәгать. Дөресне әйтәсең, халык ышанмый. Коръәннән, пәйгамбәребезнең хәдисләреннән сөйлисең, аңлатып сөйлисең, ышанмыйлар, исләре китми. Ләкин әгәр бер смс килә, шуны 10 кешегә җибәрмәсәң, иртәгә чирлисең дип язган булсалар, шунда ук ышана ул анарга. Ул аны җибәрә 10 кешегә, 20 кешегә, 20-гә дип әйтсәләр, 20-гә җибәрә. Биш вакыт намаз укырга кушкан Аллаһ Тәгалә, укымасаң җәһәннәм дип әйткәнне укыйсың да исе китми. Менә җәмәгать, тыярга тиешлебез. Менә шушының ишеләргә кешеләр күбрәк ябыша. Кешеләргә күбрәк хәзерге вакытта тотып карый торган әйбер кирәк. Изге әйберләр кирәк аларга. Ниндидер бер таш кирәк аларга, ниндидер бер агач кирәк, ниндидер бер изге урын кирәк, теләкләре кабул булсын өчен. Менә бала таба алмый торган хатынга теге күрәзәче янына барырга кирәк. Э, нинди изге җиргә барырга кирәк, анда барып корбан чалырга кирәк. Менә шушы агач тирәсендә әйләнергә кирәк. Менә шунда таш ыргытырга кирәк. Менә шушындый сүзләр без ишеттек һәм аны туктатырга тиешлебез. Бүгенгесе көндә җәмәгать иң каты безнең тыя торган, туктатырга тырышырга тиешле әйбер ул ширк. Безнең халык ширктә бик көчле. Менә безнең ислам динен кабул иткән бабаларыбыз, ләкин аларның мәҗүсилектән калган төрле ырымнар бар. Ырымнар. Төрле хөрәфәтләр, әкиятләр, төрле ырымнар. Мәҗүсилектән калган. Мәсәлән, тоз түгелсә, нәрсә ул? Тоз түгелсә. Тоз түгелсә, нәрсә тавыш чыга. Бу мәҗүсилектән. Бусагага утырма. Бусага аша исәнләшмә. Бик күп ишетәбез. Намаз укучылар да, укымаучылар да, укып йөрүчеләр дә, мәдрәсәдә укучылар да моны белергә тиешләр. Әлбәттә, сиңа бусагага утырырга яки бусага аша исәнләшергә кушмыйлар инде. Ул бит инде ни кермәгән, ни чыкмаган дигән сүз бит инде, шулай бит. Ләкин ярамый дигән әйбер булырга тиешле түгел. Аңлатырга тиешлебез, ник ярамаганны. Ник э, алай әйтергә ярамаганны. Менә мәҗүсиләр, мәҗүсиләр, язычниклар, огнепоклонниклар. Элгәре зиратка күммәгәннәр мәетләрне. Мич янына күмгәннәр. Бусагага күмгәннәр. Бусагага. Бусага астына күмгәннәр, ишек төбенә. Шуның өчен шушы ишек э, төбенә килгәч, бусага аша күрешергә ярамаган, анда утырырга ярамаган. Кабер өстенә утырмыйлар бит инде. Бу мәҗүсилектән. Әгәр боларны эшләделәр икән, шуларны ярамый дип әйттеләр икән, э, әйтергә тиешлебез, бу әйбер ярамый. Болай әйтергә ярамый. Менә безнең халыкта бармы? Тагын нәрсә? Зинһар өчен. Иң популяр сүз. Иң популяр сүз зинһар өчен. Менә болай буламы? Э, зинһар өчен дигән сүз Аллаһ өчен ярыймы әйтергә? Аллаһ өчен, Аллаһ хакы өчен. Ярыймы? Хакы өчен, Аллаһ хакы өчен. Ә зинһар өчен нәрсә? Зинһар ул безнең халыкта нәрсә? Ул пожалуйста кебек йөри. Ләкин аның тамырлары тирәндә. Тамырлары тирәндә. Ул фарсыларның илаһысы. Зингар. Фарсыларның илаһысы. Тәңре кебек, Тәңре кебек безнең дә Тәңре булган. Күп э, илаһиләргә табынганнар татар халкы. Һәм шуларның зурысы Тәңре, күктә. Үзбәкләрнең Ходай шикелле. Ходай дип тә әйтмиләр. Мөселманнар Ходай дип әйтми, Аллаһ дип әйтә. Әгәр дә зинһар өчен дисәң, ул килеп чыга. Әлбәттә, ул алай әйтүче кеше аны уйламый. Зинһар өчен. Зинһар шушы иләх, шушы божество. Шушының хакына эшлә инде дигән сүз килеп чыга. Ләкин ул аны аңлап әйтми бит инде. Аңлап әйтми. Ләкин без беләбез аны аңлатырга тиешлебез. Туктатырга тиешлебез. Ишеттең, ә, ярар, нәрсәсе бар инде. Калдырырга тиешле түгелбез. Телебезне жәлләмәскә кирәк. Телевизордан күрдем интервью ала бер журналистка урамдагы әбидән. Кыш бабайдан нәрсә сорар идегез ди. Бала булса, мин исем китмәс иде, бала булса бит инде. Балалар ышаналар бит инде. Кечкенәдән. Бер әбидән сорый, Кыш бабайдан нәрсә теләр идегез ди. Исәнлек, саулык, уңышлар, сугышлар булмасын. Шуны сорар идем ди Кыш бабайдан. Чыннадан әби инде. Җәмәгать менә шушындый җиңел генә карау, җиңел генә карау. Кыш бабайдан сорый. Булмаган нәрсәдән э, сүз уңаеннан тоже, кстати, инде сүз уңаеннан тоже белергә тиешлебез, аның нәрсә мәҗүсилектән калган әйбер икәнен. Ул урман иясе. Урман иясе, урман дух леса. Анардан сора, ничек сорыйсың анардан? Ияка нәгъбуду ва ияка нәстәгыйн. Намазда рәкәгать саен. Сиңа гына гыйбадәт кылабыз дип әйтәбез. Сиңа гына гыйбадәт кылабыз. Синнән генә ярдәм сорыйбыз. Аллаһ Тәгалә үзе өйрәтә. Нәрсә ул? Нәгъбуду. Поклоняемся. Поклоняемся дигән сүз нәгъбуду габд раб дигән сүздән алынган. Без синең колың. Сиңа гына бөтен эшебезне сиңа тапшырабыз, синнән сорыйбыз, дип әйтәбез. Һәм синнән генә ярдәм сорыйбыз. Бәрәкәт, уңыш, байлык, тынычлык, сугышларның булмавы кемне кем белән бәйле ул? Ул Аллаһ Тәгалә белән, әй, Аллаһ Тәгаләдән сорарга кирәк. Бу сүздәге ширк, сүздәге ширк була. Елга төр э, исемнәр кушу менә хәзер яңа э, ел кергән вакытта инде нинди исемнәр кушалар анда төрле-төрле. Менә бер елны маймыл елы иде. Маймыл елы. Бер кеше шигырь язган иде, мин ул шигырьне эзләдем, мин җыеп куйган идем, таба алмадым. Маймыл алып кил син матур, ямьле елларны дип язган. Менә бер куплет. Маймылга мөрәҗәгать. Маймылга мөрәҗәгать. Маймыл алып кил син э, ямьле, матур елларны. Менә шул иске, искә төшкәне генә инде. Бер куплетның ике юлы. Маймыл елы иде, керә иде инде. Һәм шушы маймылга мөрәҗәгать. Әйе, тел белән. Менә бу кеше, менә әгәр ишетсәк, мондый кешеләрне ишетсәк, без әйтергә тиешлебез, бу ширк дип. Харам әйбер. Туктатырга тырышырга тиешлебез. Бик күп менә монда мин инде исемә төшкәннәрне яздым. Менә татар халкында шулай ук. Урысларда да бар, татар халкында да. Нәрсәдер мактап сөйли дә, эй, яхшы, менә терелеп киттем. Менә шулай иттереп агачка шыкылдата тиз генә. Өч тапкыр. Бу нәрсә? Ярый торган әйберме бу? Нәрсәдән килеп чыккан ул? Чтобы не сглазить, менә шулай. Стучат по дереву. По дереву. Әле өстәле теге агач ни булмаса, эзли тизрәк агач. Агач эзли. Агач иясе белән бәйле. Дух дерева. Агач белән бәйле, агач иясеннән шушы нәрсәгә зыян китермәвен сорау. Агачка шыкылдатып аны чакыру. Чакыру дигәннән берсе сине үлгән әтиң, әниең белән очраштырам дип янына йөртә икән. Телисеңме әтиең, әниең белән очраштырам дип. Сихерче. Сихерчегә баралар. Чирләп киткән вакытта да, берәр әйберне югалткан вакытта да, берәр инде проблемасы булды, сихерчегә баралар. Күрәзәчегә баралар, күрәзәче. Предсказатель, ясновидящий дип әйтелә инде ул. Әй бит. Пәйгамбәребез нәрсә ди саллаллаһу алейхи ва саллям? Әгәр дә бер кеше ди күрәзәче янына барса ди, аның дигән 40 көн намазы кабул булмый ди. 40 көн буе. Укый, ну намазы кабул булмый. Әгәр барып ди, шушы күрәзәченең әйткән сүзләрен не ышанса ди, лакад кафара бима унзила аля Мухаммадин. Мухаммадка иңдерелгән Коръәнгә ул ди ышанмаучы ди. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә, яшерен әйберләрне мин генә беләм ди. Ә бу бара торган кеше әйтә, юк, менә бу әби дә белә. Ул да белә. Аллаһ Тәгалә әйтә, Ла я'ламул гайба илля Аллаһ ди. Аллаһдан башка беркем дә белми ди гаебне, яшерен әйберләрне. Ә бу кеше әйтә, юк, белә ди. Ширк чагыштырды. Ул да белә, әби дә белә. Аллаһ та белә, әби дә белә. Ширк. Моны җәмәгать нишләргә тагын туктатырга тиешлебез. Туктатырга, аңлатырга тиешлебез. Безнең җәмәгать халыкның проблемасы укыган аятләренең мәгънәләрен аңламауда. Ул укый, Фатиха сүрәсен укый, намазда укый. Ләкин ул белми, белми мәгънәсен. Ияка нәгъбуду ва ияка нәстәгыйн дигән сүзләрнең мәгънәсен белми. Ә ул бу бит җәмәгать, бу асыл. Менә бу аят Ияка нәгъбуду ва ияка нәстәгыйн. Сиңа гына гыйбадәт кылабыз, синнән генә ярдәм сорыйбыз. Бу бит Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итү. Без сиңа гына үзебезне буйсындырдык сиңа. Синең ризалыгыңны гына телибез. Сине генә яратабыз, синнән генә куркабыз, синнән генә өметләнәбез, сиңа гына таянабыз. Таянабыз, уповаем. Сиңа гына таянабыз. Синнән генә ярдәм сорыйбыз, өметебез синдә генә. Менә берсе врач янына бара да, бөтен өметем синдә генә ди. Зур врач була инде ул. Синдә генә бөтен өметем ди, дәвала. Дөресме бу? Синдә генә түгел, Аллаһ Тәгаләдә генә өмет. Ә Аллаһ Тәгалә ул врачны сәбәп кыла. Аллаһ Тәгалә дә өмет. Берсе барган да бер табиб янына. Э, син безнең өчен Алла да, мулла да, врач та, бөтенесе дигән. Син безнең өчен. Нәрсә инде бу? Бу бит инде җәмәгать. Кайберсе инде аңлап та әйтми, бу бит инде сүз белән әйтә. Син безнең өчен Алла да дигән. Бөтенесе. Бу бит танымый дигән сүз Аллаһ Тәгаләне. Менә җәмәгать бу ничек көрәшергә болар белән? Гыйлем белән бит инде. Гыйлем белән. Аңлатмыйча булмый. Аңлатырга кирәк. Шуның өчен гыйлем ул яктылык, нур. Тагын нинди э, адашулар бар, төзәтергә тиешле. Йолдыз атылганда теләк теләү. Менә йолдыз атылды, әйбәт ниндидер метеорит нидер төшә. Йолдыз атылганда теләк телә. Ширк. Теләкләрне Аллаһ Тәгалә кабул итә. Пәйгамбәребез әйтмәгән бит, йолдыз атылганда теләкләрегезне теләгез дип. Нәрсә дигән? Кадер кичәсендә догалар кылыгыз дигән. Догаларны кабул итүче Аллаһ Тәгалә. Гороскоплар, специально укый кеше гороскопларны. Понедельник көнне эш башларга ярыймы, юкмы? Бу көнне юлга чыгарга ярыймы, юкмы? Йолдызлардан. Йолдызлар сиңа әйтә. Язып куйган хәтта газетада «Звезды говорят». О чем говорят звезды? Ни о чем? Шулай бит инде. Светило, Аллаһ Тәгалә әйтә, алар ди дөнья күгенең яктырткычы менә лампочкалар эленеп тора бит. Яктырткычы. Бизәдек ди. Шайтаннарга атыла торган әйберләр һәм шулай ук компас рәвешен үтиләр. Компас. Өч максат йолдызларның. Бизәк, шайтаннарга атыла торган пулялар, ядрәләр һәм компас. Ни о чем не говорят. Песи җеннәрне куа дип ышану. Песи кертәләр квартирага. Беренче выгоняет злых духов дип. Шулай ук татарлар эшли, татарлар күргәнем бар. Ә ничек керергә кирәк, бисмилләне әйтеп? Кергәч догасы бар. Әгузу биллаһи, әгузу би калиматиллаһи таммати мин шәрри ма халак. Э, моны әйткәнем бар инде, күпергә йозаклар элү, яңа өйләнешкәннәр элеп чыгалар. Йозагын э, биклиләр дә, ачкычын суга ыргыталар. Ширк. Сине бәйли торган, өлфәт, мәхәббәт белән бәйли торган әйбер ул Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгаләдән сорарга кирәк. Аллаһумма әллиф бәйнә кулубина ди. Эй Раббым, безнең калебләребезне бәйлә дип. Җәмәгать бөтенесе Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать ителергә, ителергә тиеш. Монда ширк безнең менә моннан ширк. Монсын да әйткәнем бар, суга тәңкәләр ыргыту. На счастье дип, шулай ук су иясе белән бәйле, су иясенә бирелә торган бүләк бу. Су иясе сиңа зыян итмәсен дип. Су иясе сиңа зыян итмәсен дип эшләнә ул. Су төбеннән исерекләр җыялар. Э, аны инде килеп җыеп та китәләр аннары арак эчә торган кешеләр. Фонтаннарга, чишмәләргә, суларга. Тоз түгелсә тавыш чыга дип әйтү. Кагаз белән себерсәң, кагаз белән себермә, анда бик күп инде. Мендәр ауса, Кашык төшсә, ир-ат, чәнечке төшсә, хатын-кыз. Тагын нәрсәләр анда? Анда бик күп. Аллаһтан башка нәрсә белән ант итү. Аллаһтан башка нәрсә белән ант итү. Күп таралган кояштыр, Тоз кояш белән ант итәм. Ипидер, ип, әпәйсте, әйе, әпәйсте. Ипи белән ант итү. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, әгәр берәү Аллаһыдан башка бүтән нәрсә белән ант итсә, ул ширк кылды ди. Аллаһ Аллаһ белән чагыштырды ди. Ант итәргә ярый, иллә мәгәр Аллаһ белән генә. Валлаһи дип. Муенга Талисманнар тагып йөрү бөти. Кайбер кеше ычкындырмый да. Мине саклап йөри дип. Аллаһ Тәгалә саклыйм ди. Ә ул әйтә, юк, мине менә бу әйбер саклый ди. Ул ракушка булырга мөмкин, э, берәр бөти булырга мөмкин. Хәтта Аллаһ дип язылган бөтиләрне бер ачып караганым бар, анда хәтта Коръән аятлары да юк. Мин бер сүтеп, лезвие белән сүтеп ачып караган идем, эченә картон тыгып куйганнар. Картон. Хәтта язмаган да. Хәтта язган булсалар да, язганнары да бар иде. Вак кына энә очы белән язган кебек кенә. Аны кем укый инде? Аны укый белә торган кеше дә укымый. Җәмәгать шушы ширккә күңелеңне Аллаһыдан башка белән бәйләтә торган бүтән әйберләр менә шушы әйберләр дә ширккә алып бара. Шуңа күрә җәмәгать андый әйберләр белән шаярырга ярамый. Белергә, белмәү аркасында инде. Дага казаклау ишек башына, дага. Бүгенгесе көндә дә ишек башында дагалар бар, подкова. Дага, дога түгел, дага. Дога түгел, дага. Машинаның бортларында да күргәнем бар. Бәла-каза булмасын дип, дага кадаклап куялар. Әле өйрәтәләр, болай кадак, болай кадакларга менә шулай. Өскә таба. Берсе болай кадаклаган, аска таба каратып та. Әле өйрәтәләр, алай кадакламыйлар бит, өскә таба кадакларга кирәк дип әйтәләр. Чөнки бәхет бит менә моннан өстән төшә. Ул менә тотып кала менә шулай. Ә син аны аска таба кадаклаган. Өйрәтәләр берсен берсе. Шәмне өреп сүндергәндә теләк теләү, шәмне өреп сүндерәләр. Теге туган көннәр анда ниләр, шәмгә шәм куялар, тортка кадап. Да, бу урыс гадәте инде тоже. Җәмәгать урыс гадәте түгел, ул Европадан, урыста гомердә булган юк ул андый әйбер. Ул Европадан кергән әйбер. Хәзер урыска, урыстан татарга, татардан безнең балаларыбызга күчте. Э, җәмәгать бик куркыныч әйберләр. Өреп сүндерәләр, өреп сүндереп, теләкләрен телиләр шул вакытта. Загадывай желание, давай. Давай, задувай, давай, китереп куялар каршысына. Җәмәгать бу э, безнең халыкка керде. Бөтенесе Европадан, Европадан. Бөтенесе алардан кергән. Һәм хәзер э, Хәтта аермыйлар да нәрсә эшләргә, нәрсә эшләгәнне. Кая безнең мөселманнарның теге горурлык, мөселман, ислам диненең горурлыгы. Мөселман дигән горурлык. Килә монда әле ансы язылмаган. Э, День Святого Валентина. 14 февральдә әле. Гашыйклар көне. Зиначылар көне. Зиначылар көнен. Хәтта христианнар да, католиклар да уздырмыйлар аны. Ләкин безнең халык изге Вәли дип үзгәрттеләр әле тагын. Вәли. Валентинны Вәли. Үзебезнеке һәр, все, үзебезнеке. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм нәрсә ди? Ла таттабигунна сунаналлазина мин кабликум. Сез ди, сахабәләрне әйтә. Сез, ди, үзегезгә хәтле, сезгә хәтле яшәгән халыкларның гореф-гадәтләренә иярәчәксез, дигән. Хәтта менә шулай бер сөям, бер сөям, ди, аннары, ди, бер терсәк, бер терсәк, ди. Башта менә бер сөям, менә аннары бер терсәк, аннары бер адым, аннары күбрәк, күбрәк, күбрәк. Хәтта, ди, алар, ди, кәлтә еланы оясына керсәләр, ди, Даже если они залезут в, в нору э, ящерицы, теге елан оясына, әгәр алар керсәләр ди, шушы халыклар ди, сез дә алар артыннан керәчәксез ди. Последуйте ди, последуйте. Уйлап та тормыйча. Кемнәр соң алар дип сораганнар да сахабәләр, шул ике халык, яһүдләр белән насаралар ди. Тагын кемнәр? Тагын кемнәр булсын инде ди. Яһүдләр һәм насаралар. Шуңа күрә Европа иярү. Һәм менә бүгенгесе көндә татарлар бөтен нәрсәне рәттән, рәттән бәйрәм итәләр, рәттән. Шуңа күрә э, моның дәвасы, моның шифасы гыйлемдә, җәмәгать, гыйлемдә. Гыйлем булмаса, адәм баласы шул караңгылыкта адашып йөриячәк. Без бөтен көчебезне куярга тиешлебез менә шушы хадис белән э, гамәл кылырга, гамәл кылырга. Телебез белән, ул зур корал, телебез белән балаларыбызга, кияүләребезгә, киленнәребезгә, күршеләребезгә, туганнарыбызга менә шушы э, ярамаган әйберләрдән тыярга бөтен көчебезне куярга тиешлебез. Бөтен көчебезне. Шул вакытта җәмәгать бу өммәт котылачак. Югыйсә татар телендә сөйләшегез, татарча киенегез дип әйтеп, э, кенә спектакльләр белән, концертлар белән безнең милләт котылмаячак. Берәр нинди милләт котыласы килсә, үзенең милләтен дә, э, үзенең культурасын да саклап каласы килсә, ул динне булырга тиеш. Аллаһ Тәгалә кушканча. Чөнки бу җәмәгать дин ул нәрсә? Ул иммунный система кебек. Иммунитет ул. Иммунитет кебек. Динне өйрән. Динеңне ныгыт. Иммунитетыңны ныгыт. Шуннан соң бөтен чирләрне син отталкивать итәчәксең. Ә югыйсә без теге антивирус куелмаган э, компьютер шикелле. Бөтен җитдирәк ант э, теге атаковать итә, ул бөтенесен кабул итеп бара. И аннан бер заманны компьютерың зависать итә башлый, бетте, анда бер нәрсә эшли алмыйсың. Файлларың да юкка чыга, шуның кебек. Менә нәкъ шуның шикелле инде, җәмәгать, әгәр дә без динебезгә ят булган нәрсәләр кертсәк, ул вакытта дин юкка чыгачак һәм э, шушы динне тотучы, дөресрәге тотмаучы халык та юкка чыгачак, Алла сакласын. Шуңа күрә бу бик э, мөһим булган хадис, 34 нче хадис. Мөмкин булса, булдыра алсак инде кулыбыз белән туктатыйк булдыра алганны. Кулыбыз белән көч кулланып булдыра алсак, зыяны булмаса, болай булдыра алмасак, телебез белән, телебез белән дә булдыра алмасак, күңелебез белән риза булмыйк. Күңелебез белән риза булмыйча гына утыру, ансы инде иң зәгыйфь иман дигән. Шуның өчен мондый нигә барып җитәргә түгел инде. Телебез белән булса да, без дәгъват кылырга, Аллаһ юлына өндәргә, тыйганнардан тыелырга һәм тыеп яшәргә тиешлебез. Аллаһ субханаһу ва тәгалә насыйп итсә иде, шушы юлдан тайпылмыйча яшәргә. Аллаһ субханаһу ва тәгалә киләсе шушы дәресләрне дә каршы алырга, шулай гыйлемнәр алырга насыйп кылса иде һәр барчаларыбызга да. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи.